Сәлем, ТНТВ каналын караучы дусларыбыз. Бүгін студияда біз икеу, менің яраткан баянчым Резил Камалов. Һәм минем яраткан җырчым Рафина Ганиуллина. Неге шулай итеп тәкъдим иттек дисезме? Чөнки бүген хит парадыбыз катнашучыларының яраткан җырчыларын ачыклаячакбыз. Башлап карыйкмы, Резил? Әлбәттә, телевизор каршына ягынрак килеп утырыгыз, кузгалдык. Кызганыч, тик бер бик матур җыр бүген хит парадыбыздан төшеп кала. Ул Бәйрәм абый. Уңышлар сиңа. Әлегә синең клипны тагын бер кат күзләп алыйк. Күңел төшә кайчак дустың ялгышса, янга рәхәт була кемдер табышса, үткән була көнең кичкә авышса, бәхеткә юрала парлар кавышса. Яшәгәндә бу дөньяда кеше сынала да сынала, ялгызлыкта калган чакларында елама син, елама. Яшәгәндә бу дөньяда кеше сынала да сынала, ялгызлыкта калган чакларында елама син, елама. Яңа клипта үзен озак көттермәде. Бүгенге премьераны алкышлар белән каршы алыгыз әле. Ул болытлар хәзер юктыр инде. Юктыр нәкъ мин карап ятканы. Балачакның хыяллары төсле зәңгәр күктән болыт акканын бармы синең карап ятканың? Ә минем бар. Olmaz bir romantik indisi. Шулай. Карагыз әле, дөрестән дә элек кешеләр шушылай торып капка каршында сөйләшеп утырганнар дип әйтәләр. Дип әйтәләр ди. Мин күрдем ул вакытларны. Мин бит синнән 10 яшькә зуррак. Алайсам сезгә тигез катлап теләп булмый икән инде. Шуннан да без картайгачтан ниндирәк булырбыз микән ул? Нормаль булырбыз. Әнә, Генабый Флюрападан 10 яшькә зуррак. Бер дигән яшәбәт ул. Күзлегем, кая минем? Күзлегем, кая минем? Кая минем күзлегем? Гена! Күзлегем, кайда минем? Мында икән бит күзлегем. Мен сиңа машина табып куярга кушкан идем. Фотосессияга таптыңмы? Yanlarımda ul bulganda yalgına, özgermiş yaşunday bulup balgına. Yanlarımda ul bulganda yalgına, özgermiş yaşunday bulup balgına. Deyip soravшы, төшләремне гел яхшыга юравшы. Мин бәхетле гади сүздән шул гына, андый сүзләр әйтә ала ул гына. Янарымда ул булганда ялгына, үзгәрмичә шундый булып калгына. Янарымда ул булганда ялгына, үзгәрмичә шундый булып калгына. Янарымда ул Sözden көңелемне аңлый ул. Йөрәгемә һичбер яра салмый ул. Әйтерсең лә без калышкан күптәннән, без бәхетле, бәхет безне көткәннән. Янарымда ул булганда ялгына, үзгәрмичә шундый булып калгына. Янарымда ул булганда ялгына,
шундый булып калгына. Яннарымда ул булганда ялгына, үзгәрмичә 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 шундый булып калгына. Яннарымда ул булганда ялгына, яннарымда ул булганда ялгына. Әйдә Разил, бер кыска гына уен уйнап алабыз. Мен сиңа бер җыр җырлыйм, син башкарышсын белергә тиеш. Так, әйдә әле. Бары тик бер чынаяк өстәлдә, җилләр уйный тәрәздә. Бу Григорий Лепсның җыры түгелме соң? Дөрес. Чираттагысы. Төшләремә килеп керәсең дә, нигә һаман искә төшәсең? Монысы Рәфис Кәлимуллин. Нәкъ үзе. Шуннан чыгып сиңа сорау. Кем кемнең яраткан җырчысы? Лепсның яраткан җырчысы Рәфис Кәлимуллин. Бәлки шулайдыр да, тик тикшерелгән мәгълүмат киресен дәлилли. Рәфиснең яраткан җырчысы Лепс. Ай, шул кыска гына мәгълүматны белер өчен башларым катып бетте. Әйдә Рәфиснең клибын карап, бераз ял итеп алыйк әле. Bir mizgil, ni bari bir mizgil, bu җирдә бирелгән гомерләр. Язларда, җәйләрдә, күзләрдә, мәңгелек түгелләр, түгелләр. Янымча күз алмас бу йөрәк, сөйсез яшәмәс бу күңел. Бәхетле булырга бу җирдә бер качан да соңы түгел. Янымча яшникле без бүген. Язларда, җәйләрдә, күзләрдә бәхетле булырга соң түгел. Янымча күз алмас бу йөрәк, сөйсез яшәмәс бу күңел. Бәхетле булырга бу җирдә бер качан да соңы түгел. Янымча күз алмас бу йөрәк, сөйсез яшәмәс бу күңел. Бәхетле булырга бу җирдә бер качан да соңы түгел. Бер килә сыңарган язларда, җәйләрдә чәчәккә күмелә. Яратып яшәсәң бу җирдә, гомерләр бәхеткә төренә. Янымча күз алмас бу йөрәк, сөйсез яшәмәс бу күңел. Бәхетле булырга бу җирдә бер качан да соңы түгел. Янымча күз алмас бу йөрәк, сөйсез яшәмәс бу күңел. Бәхетле булырга бу җирдә бер качан да соңы түгел. Бәхетле булырга бу җирдә бер качан да соңы түгел. Янымча
Бала чагында сәхнәдә җырлап торган Айдар Галимовка күрсәтеп, "Менә улым, нинди моңлы тавышлы, тыйнак артист, син дә аннан үрнәк ал" дип әйткән аңа әнисе. Шуннан башлап ул Айдар абыйның бөтен җырларын яратып, сүзләрен ятлап бетергән. Сүзен кем турында барганын беләсезме? Ул Илшат Яппаров. Әйе, Илшат үзе яшерен батырын түгел. Айдар абыйның җырларында үстем дисәм дә ялгыш булмас. Шуңа яраткан җырчым ул Айдар Галимов диде. Нинди матур тарих бит, ә? Хәзер Илшатның үзен каршы алыйк. Bilməsən də söyüvəmənə Uz aldım ağına sıyarımən Uçraşqanda xəlin işik deysən Xəlim bir də yaxşı deyərmən Bilməsən də söyüvəmənə Tıptığına sinə sıyarımən Uzum günə sıyıb sıyınırımən Köyünürümən Bilməsən də söyüvəmənə Tıptığına sinə sıyarımən Uzum günə sıyıb sıyınırımən Köyünürümən Bilməsən də söyüvəmənə Uz aldım ağına sıyarımən Bağılmazqa senin bəxtіңə Yazmışıma meni başı yarımən Bilməsən də söyüvəmənə Tıptığına sinə sıyarımən Uzum günə sıyıb sıyınırımən Köyünürümən Bilməsən də söyüvəmənə Tıptığına sinə sıyarımən Uzum günə sıyıb sıyınırımən Köyünürümən Bilməsən də söyüvəmənə Uz aldım ağına sıyarımən Bir ardından qarab işdən gənə Seni suydim bitmeni deyərmən Bilməsən də söyüvəmənə Tıptığına seni sıyarımən Uzum günə sıyıb sıyınırımən Köyünürümən Bilməsən də söyüvəmənə Tıptığına seni sıyarımən Uzum günə sıyıb sıyınırımən Köyünürümən Uzum günə sıyıb sıyınırımən Köyünürümən Uzum günə sıyıb sıyınırımən Köyünürümən TMTV телеканалының яңалыкларын беренчеләр рәтендә булып беләсең киләме? Алайса безгә кушыл. ВКонтакте, YouTube, Telegram, рәсми сайт. Биредә җырчылар турында соңгы яңалыкларны укый аласың. Уен конкурсларда катнашып бүләкләр ота аласың. Туман бір мәлдә никтер тукталып калам юк шигендем юк тукталмыйм хыялга атлар сукмаклар табам
вакытта да Жабан бәхет қаршысына көңіл түшсә дә Күшім бітсә дә, қояш батса да Йөрәгем типкәне шағыны да Сулышым алғаны шағымда Бәхетім янда болығанда Тоқталмам да, тоқталмам Дауылдан соң күн аязып, кояш балқыса Дүния нурлана, жиһан нурлана Нурын сибәр кояш болып, шатлық өләшіп Яшик дүнияда, яшик дүнияда Йөрәгем типкәне шағыны да Сулышым алғаны шағымда Бәхетім янда булығанда Тоқталмам да, тоқталмам Йөрәгем типкәне шағыны да Сулышым алғаны шағымда Бәхетім янда булығанда Тоқталмам да, тоқталмам Тоқталмам да, тоқталмам Рафина, яшьләрнең ничек икәнендә кайсы җырчыны яраталар? Мисал итеп Таңсылуны әйтә алам. Әлбәттә, аның иң яраткан җырчылары Ләйсән Гыймаева һәм Булат Бәйрәмов. Шулай ук Америка җырчысы Ариана Гранде дип елмайды яшь җырчы. Ариана Гранде. Истә калдырырга кирәк. Яшьләрдән калышып булмас. Рәзил исендә калдыра торсын, ә без Таңсылуның клибын карап алыйк. Синең һәр әйткән сүзеңдә яралган матурлыктан Чөнки назлы иркә күңелең торадыр ул шатлыктан Күзләрең генә
киләсе катнашучыбыз турында без шуны әйтә алабыз. Аның яраткан җырчылары күп, һәм ул үзе дә күпләрнең яраткан җырчысы. Кем соң ул? Әйт инде, Рафина. Интрига. Игътибар экраннарга. Unutalmam Uylamay seni hiç duralmam Sirli gözlerine Qarab duyalmam Sözlerimni deşmey qalmam Sensiz başqa yaşay almam Unutalmam Uylamay seni hiç duralmam Sirli gözlerine Qarab duyalmam Sözlerimni deşmey qalmam Sensiz başqa yaşay almam Unutalmam Qaydan kelgen bu motorluk haman Mümkün tügel unuturluk Aydan düşkən bir fəriştə tügülmə İrkəm Senin sırlı gözlərində izdə Qaldı hazır məngəlikə irdən Ertən turğaş haman seni oylaymam Unutalmam Uylamay seni hiç duralmam Sırlı gözlərine Qarab duyalmam Sözlerimni deşmey qalmam Sensiz başqa yaşay almam Unutalmam İrkəm Senin sırlı gözlərində izdə Qaldı hazır məngəlikə irdən Ertən turğaş haman seni oylaymam Unutalmam Uylamay seni hiç duralmam Sirli gözlerine Qarab duyalmam Sözlerimni deşmey qalmam Sensiz başqa yaşay almam Unutalmam Sözlerimni deşmey qalmam Sensiz başqa yaşay almam Unutalmam Рәзил, каралы чиратта бит синең дустың Илнар Гыйлманшин. Сөйләле безгә, ул кайсы җырчыларны күбрәк ярата икән? Илнар брат булай диде. Кичкенәдән Салават абыйны тыңлап үскәч, бүгенге көндә дә аның җырлары күңелгә аеруча якын ди. Шулай ук Ризан абый Хакимов җырлары да бер кешене дә битараф калдырмый. Мин дә андыйлар исемлегендә диде Илнар үзе. Илнарның фикерен ишеттек, хәзер аның шәп клибын карап китсәк тә буладыр. Вакыт белән күптән инде сыналган Озак елларга ул сузылган Якты хисләр хыялларга уралган Безнең өчен күрешү бәйрәм булган Чын дуслар янда булганда Хәлләрең белеп торганда Уртак итеп шатлыкларны Яшәү бәхет бу дөньяда Чын дуслар янда булганда Хәлләрең белеп торганда
Бергәлектә барып күрү Нинди бәхет ул тату гаилә булып Бергә кунакларга йөрү Чын дуслар янда булганда Хәлләрен белеп торганда Уртак итеп шатлыкларны Яшәү бәхет бу дөньяда Чын дуслар янда булганда Хәлләрен белеп торганда Уртак итеп шатлыкларны Яшәү бәхет бу дөньяда Куйган максатларга җитәрбез Алла бирса бергә юллар үтәрбез Безнең дуслык чын егетләр дуслыгы Кирәк чакта сүзебезне әйтербез Чын дуслар янда булганда хәлләрен белеп торганда Уртак итеп шатлыкларны яшәү бәхет бу дөньяда Чын дуслар янда булганда хәлләрен белеп торганда Уртак итеп шатлыкларны яшәү бәхет бу дөньяда Хәзер булачак җырчы ул Лилия Ишембиярова. Башкортстаннан булган җырчыларны бигрәк яратып игълан итәсең инде, Рәзил. Әлбәттә, якташларым. Ой, күпме хисләр. Лилия ханымның яраткан җырчыларын беләсеңме соң? Белмәскә инде Назифа Кадырова, Лариса Долина, Уитни Хьюстон. Лилия ханым, сезгә уңышлар теләп, TMTV Production белән төшерелгән клипны карап китик. Синең өчен балам, мин бит һаман янам, еракларда синнән булып та. Әти, әни китте диеп туган яктан, эзләреңне берүк сутма. Әти, әни китте диеп туган яктан, эзләреңне берүк сутма. Кайгың булса сизмәс, шатлыгыңны бүлемәс. Дус түгел, дустың булып та. Сиңа киңәш иткән, сине кеше иткән, яхшы дусларыңны онытма. Сиңа киңәш иткән, сине кеше иткән, яхшы дусларыңны онытма. Кайчак якын туган, ерак туган кебек, күрше генә бергә торып та. Сине туган иткән, кайтуыңны көткән, туганнарың барын онытма. Сине туган иткән, кайтуыңны көткән, туганнарың барын онытма.
Кайтсам ялларымда, ишек алларында, көтмейінден кей, юк инде. Сағынырға қалды өмірім бойларына, әнкей сені, әнкейімle өйне. Алдагы позицияда Кукмара кызы Алия Мубаракова. Алияның яраткан җырчыларына килгәндә, алар Хәния апа Фәрхи һәм Илсия Бәдретдинова. Бүтін жырларын диярлек яттан да беләм хәтта дип өстәп куйды җырчы. Алияның фикерен ишеттек, ә хәзер TMTV Production белән төшерелгән клибын карап китик әле. Газизлеген туған яқның, аңладым шиткә киткәч, сағынудан сарғаюдан, күңелләрем өзелгәч. Кузмара урамнары, тауына менеп карарга, яшьлегемнең сөйгән яры, шунда эзләп табарга. Төбәкнең һәр авылы, һәр ташы, шишмәләре, елгалары, киң кырлары, таулары, Кукмара урамнары, тауына менеп карарга, яшьлегемнең сөйгән яры, шунда эзләп табарга. Яратам, куанам һәм шатланам, синең уңышларың белән, көндә мин горурланам. Кукмара урамнары, тауына менеп карарга, яшьлегемнең сөйгән ярын, шунда эзләп табарга. Кукмара Кукмара, алга, алга бара. Кукмара, әйдә алга. Кукмара, алга, алга бара. Кукмара. Кукмара урамнары, тауына менеп карарга, яшьлегемнең сөйгән ярын, шунда эзләп табарга. Рәфинә, менә инде октябрь уртасына да җиттек, декабрьгә да күп калмаган бит. Татар җыры якынлашканны әйтәсең инде. Шулай шул, елның төп музыкаль вакыйгасына да ерак калмады, дуслар. 17 декабрь Казан Экспо залына барыгызны да чакырабыз. Рәхим итегез. Дисин, дисин, тибә, тибә йөрәк.
Yaşar için jirde Tiksin tiksin direk Tiksin tiksin diye Dime dime yürek Yaşar için jirde Tiksin tiksin direk Bürülende jullu yazlar jitkende Almaların özerişin gözle girek tüterge Tiksin tiksin rüye Dime dime yürek Yaşar için jirde Tiksin tiksin direk Tiksin tiksin diye Dime dime yürek Yaşar için jirde Tiksin tiksin girek Başarıla matürüller Üsseyemle şeylerine Şevşeklere atılışın sular girek siberge Tiksin tiksin rüye Dime dime yürek Yaşar için jirde Tiksin tiksin direk Tiksin tiksin diye Dime dime yürek Yaşar için jirde Tiksin tiksin girek Başlar irten sayrı kunu dalga direkte Kış günelin anlar için mınlar girek yürekte Tiksin tiksin rüye Dime dime yürek Yaşar için jirde Tiksin tiksin direk Tiksin tiksin diye Dime dime yürek Yaşar için jirde Tiksin tiksin girek Liliana Gazizovanың яратып тыңлый торган җырчылары шактый күп булып чыкты. Алар арасында Леди Гага, Полина Гагарина, Лариса Долина һәм башка җырчылар. Ә без исә Лилиананың үзенең иҗатын нык яратабыз. Шуңа күрә аның клибын сезгә дә тәкъдим итәбез. Yazmışıma karşı baram Boysundırıp kıya taşna Kılıç kesmez gözler dinmez Garar tutup gaziz başına Baram baram yıllar boylap Yüreğimde yaktı bakış Baram baram damlarımda Bәхет юра миңа язмыш Мәхәббәткә ышануым Яшәвемә бирер дарман Yaratуда minим кешем Yaratуда minим давам Барам барам юллар буйлап Йөрәгемдә юкты bakış Барам барам тамнарымда Бәхет юра миңа язмыш
Мәсинә, Яңа Йолдыз проекты телеэкраннарга чыкты бит, ничексең сиңа? Кызык, дулкынландыргыч һәм иң мөһиме үзебезчә. Сез дә карарга онытмагыз. TMTV каналында бергә булыйк. Ничек матур башланды бит тәүге очрашу. Уйламаган, көтмәгәндә безнең танышу. Үзең ничек онытасың ялкын хисләрне? Сине миңа якын айткан айлы кичләрне. Сине калдырма, ятларга калдырма. Ялгызымды утларына яндырма. Сине калдырма, ятларга калдырма. Ялгызымды утларына яндырма. Йылдыз санап, уйнап көлгән бәхетле чаклар. Мизгелләрне бәхет иткән кайнар кочаклар. Үзең ничек онытасың ялкын хисләрне? Сине миңа якын айткан айлы кичләрне. Сине калдырма, ятларга калдырма. Ялгызымны утларына яндырма. Сине калдырма, ятларга калдырма. Ялгызымны утларына яндырма. Мине калдырма. Сине калдырма, ятларга калдырма. Ялгызымны утларына яндырма. Сине калдырма, ятларга калдырма. Ялгызымны утларына яндырма. Алдагы җырчыны игълан итик, Рафина. Игълан иткәнче яраткан соравыбызга җавап табыйк әле башта. Кем әле анда чиратты? Зәринә Хасаншина. Яраткан җырчыларым юк, яраткан җырларым бар. Аларны төрле гасырдагы һәм төрле жанрдагы җырчылар башкара. Барысы да кәефтән тора. Көз көне никтер моңсулыкка бирелеп, лирика тыңлый башлыйм ди җырчы кыз. Моңсулыкка бирелсә дә тамашачыларга позитив тарата. Клибен әйтәм, караган сайын карыйсы килә. Соң әйдә алайса карап китик.
балачагым. Hey, күңелемә уйлап калачагым. Hey, күңелемә уйлап калачагым. Йөгерпелә йөргән балачагым, ялкыннарга илтеп салачагым. Мин яшәгән утлы гомерләрнең юлларында түгелеп калачагым. Hey, юлларында түгелеп калачагым. Юлларында түгелеп калачагым. Йөгерпелә йөргән балачагым, гомер буе сата барачагым. Картлыгымда ишек кагачагым, ләйсән булып җанга тамачагым. Hey, ләйсән булып җанга тамачагым. Hey, ләйсән булып җанга тамачагым. Йөгерпелә йөри балачагым, көннәремнең агы карасында. Безнең җаннар гомер буе юлда, шәһәр белән авыл арасында. Hey, шәһәр белән авыл арасында. Шәһәр белән авыл арасында. Йөгерпелә йөри балачагым. Ризат һәм Зинера Рамазановлар бөтен җырчыны да яраталар. Берсенең бу җыры матур, икенчесенең теге җыры матур. Шуңа күрә берсен дә аерып әйтә алмыйбыз диде гаилә башлыгы Ризат. Ә сезнең бөтен җырларыгыз да матур бит, Рамазановлар. Шундыйларның берсен хәзер бергәләп тыңлап һәм карап узабыз. Кайтып киләм авылыма, каршы ала күл буйлары. Балык тотып уйнап үскән, инешләре елгалары. Кайтып киләм авылыма, сукмак төшкән урамнарын, урап узам әле тагын, бер туздырып тузаннарын. Сагындыра, сагындыра, кайтмый торсам авылыма. Кайта сиңа балакаем, хәлләр ничек авылкаем. Сагындыра, сагындыра, кайтмый торсам авылыма. Кайта сиңа балакаем, хәлләр ничек авылкаем. Кайтып киләм авылыма, көткәнсеңдер син дә мине.
Әпи атлап үскән нигез, туган өйем тарта мине. Ни хәлләрсез туганнарым, әти әни якыннарым, кайтып киләм сезгә тагын. Сагындым бит авыл кайым, Сагындыра, сагындыра, кайтмый торсам авылыма. Кайта сиңа балакаем, хәлләр ничек авылкаем. Сагындыра, сагындыра, кайтмый торсам авылыма. Кайта сиңа балакаем, хәлләр ничек авылкаем. Кайта сиңа балакаем, хәлләр ничек авылкаем. Но вы даете. Абсолют, абсолют. Тиздән беренче урынны билгеләрбез. Ә хәзер барлык резидентларыбызны барлап алыйк. Янарымда ул булганда ялгына, үзгәрмичә шундый булып калгына. Янарымда ул булганда ялгына, үзгәрмичә шундый булып калгына. Yanımışı düzelmez bu yürek, Sıyısız yaşamaz bu künye. Bәхетле булырга bu şehirden bir kaçan nasını tügel. Yanımışı düzelmez bu yürek, Sıyısız yaşamaz bu künye. Bәхетле булырга bu şehirden bir kaçan nasını tügel. Белмәсәң дә сөюемне, тыптың гына сине сөярмен. Үзем генә сөеп сөенермен, көенермен. Белмәсәң дә сөюемне, тыптың гына сине сөярмен. Үзем генә сөеп сөенермен, көенермен. Йөрәгем тиккән чагымда, сулышым алган чагымда, бәхетем янда булганда, тукталмам да тукталмам. Йөрәгем тиккән чагымда, сулышым алган чагымда, бәхетем янда булганда, тукталмам да тукталмам. Күзләрең генә түгел бит, эчке дөньяңда матур. Елмайсаң да бөтен дөнья, синең нурыңда балкыр.
чагым. Hey, күңелемә уйлап калачагым. Сагындыра, сагындыра, кайтмый торсам авылыма. Кайта сиңа балакаем, хәлләр ничек авылкаем. Сагындыра, сагындыра, кайтмый торсам авылыма. Кайта сиңа балакаем, хәлләр ничек авылкаем. Чиратта Артур Хайруллин. Яраткан җырчың бармы дигән сорауга, юк, күп кенә җырчыларны яратып тыңлыйм, күңел халәтенә карап дип җавап кайтарды егет. Артурның үзенең җыры нинди күңел халәтенә туры килә икән? Мәхәббәт инде Рәзил, мәхәббәт. Әйдә шушы клипны карыйк әле. Сине очратканнан бирле күңелемне назлы хисләр биләде. Моңа кадәр бу гомерем моңсу бер җыр иде. Таңнарда синең елмаюыңны күрер өчен безнең йөрәкләр бергә типсен өчен. Сине очратканнан бирле җырлый минем күңелем. Син дә шулай таң атканда мине сагынасыңмы иркәм? Син дә шулай таң атканда мине сагынасыңмы иркәм? Сине очратырмын диеп бер дә уйламаган идем бәгырем. Күңел күгем күктән инде кара болыт иде. Таңнарда синең елмаюыңны күрер өчен безнең йөрәкләр бергә типсен өчен. Сине очратканнан бирле оча минем күңелем. Син дә шулай таң атканда мине сагынасыңмы иркәм? Син дә шулай таң атканда мине сагынасыңмы иркәм? Сине очратырмын диеп сине ойламаган идем. Сине очратырмын диеп ойламаган идем. Син дә шулай таң атканда мине сагынасыңмы иркәм? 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 Шулай итеп, Акисаның яраткан җырчыларын белдек. Тәмамларга да кирәктер, Рафина. Вакыттыр инде җырчыларыбызга иҗади уңышлар, сезгә күңел күтәренкелеге теләп, сезнең белән саубуллашып торабыз. Сезнең белән без Рафина Ганиуллина Һәм Рәзил Камалов булдык. Исәнмесез торыгыз.